хатын-кызы конкурсында катнашам бит. Зур уңышлар телим инде, кызым, сиңа, яме? 1993 елда Илһамга кияүгә чыгып, Сабага килдем. Әткәй белән әнкәй инде мине бик якын иттеләр. Аллага шөкер, менә әниебез белән бер көн дә белми торган уртак серләребез бар. Әни укытучы, әни артист, әни җырчы, әни воспитатель, әни минем личный психолог. Аның шикелле уңган килен, аның шикелле уңган әни. Аннары матурлык кызарып пешкәндә, Сөбханалла, сөбханалла, исән-имин генә ашарга язсын. Юкка гына әйтмиләр, әниләрнең аяк астында оҗмах дип, шуңа күрә без сеңлем белән беркайчан да әни белән әтинең йөзләренә кызыллык китермәскә тырышабыз. Әни, без сине бик яратабыз. Безнең менә елдан-ел килә торган шундый матур гадәтебез бар, без Яңа ел чыршысын гаиләбез белән бергә бизибез. 1993-2004 елларда Саба гимназиясендә башлангыч сыйныфлар укыттым һәм 2004 елда Ел укытучысы конкурсында лауреат исеме алдым. Һәм инде 2004 елда Сабагазга эшкә кердем. Ирем Илһам анда 32 ел стаж белән армиягә хәтле дә шушы Сабагазда эшләгән. Белмәгән бер эше дә юк. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул, яратам шул гомерлеккә. Сабагаз диспетчер Ватанны. Әйе, Сабагаз эләктегез. Кайсы урам? Бикет 34. Нәрсә булды сезнең? Газ исе килә име? Менә Сабагаз идарәсендә ирем белән бергә эшли башлавыма үземә дә 17 ел булган икән инде. Безнең диспетчер хезмәтендә укытучы белеме белән генә эшләп булмый. Монда эшләгән чорымда укып 2 диплом алдым. Бик авыр эшебез, бик җаваплы, бик төгәллек сорый торган эш. Менә андый вакытларда ирем белән эшләү миңа бик зур ярдәм итә. Бергә эшләү бик күңелле, бик рәхәт. Шушы мин газга кергәннән бирле Мирас фольклор ансамблендә җырлап биеп йөрибез. Без Гимаева Эльмира Рашитовна белән Сабагаз идарәсе коллективында бик күптәннән бергә эшлибез инде. Ул коллективта профсоюз оешмасы оештырган, бөтен чараларда актив катнашып килде. Җегетләр белән, кызлар белән яхшы мөгамәләдә, семьясы бик яхшы, бик тәртипле, үзенең белгәнен кешегә җиткерә белә, белмәгәнен дөресенчә итеп сорый белә. Иҗатыма килгәндә, бүгенге көндә минем 4 китабым бар. Соңгысы Гомер тавы китабы Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Менә мине кечкенәдән йөри торган китапханәдә эшләп килә торган Мишә дулкыннары әдәби судка тәкъдим итте. Һәм шушы әдәби судта безнең бик олпат язучыларыбыз килгән иде. Алар минем шигырьләремне Язучылар союзына тәкъдим иттеләр. Шигырьләрем, иҗатым республикабызның дәрәҗәле, затлы газета-журналларында басылып килә, Аллага шөкер. Бүгенге көндә 100дән артык җырның сүз авторы булып торам. Ул җырларымны дәрәҗәле, профессиональ артистлар җырлыйлар. Һәм менә шушы җырларым, шушы шигырьләрем мине халыкка да танытты, Аллага шөкер. 2018 елда Болгар милли премиясенә лаек булды бер җырыбыз. Һәм инде менә узган ел 2020 елда беренче татар җыры бәйгесендә балалар җырыбыз 3нче дәрәҗәле дипломга лаек булды. Аннан соң инде җәй көне бакчада чәчәкләр үстерергә бик яратам. Ирем белән табигатьне бик яратабыз. Менә елның нинди генә фасылы булмасын, без урманнан кайтып кермибез. Җәй көне бергәләп велосипедта йөрибез, кыш көне чаңгыда йөрибез. Очрашуларга бик чакыралар мине, рәхмәт аларга. Ул очрашуларда минем шигырьләремне яттан сөйлиләр балалар, җырларымны җырлыйлар. Үземә шуннан алдагы иҗатым өчен илһам җыеп кайтам. Беләсезме, бәхет гаиләң, хезмәтең, иҗатың бер-берсен тулыландырып, бергә үрелеп бару. Быелгы бәхетемнең иң зурысы Ел хатын-кызы бәйгесендә Хатын-кыз ел үрнәге номинациясендә чыгыш ясау. Бәхетең үз кулыңда, бәхетең үз юлыңда. Пошло это еще с времен детства, когда мне родители говорили, что ты талантливый музыкант, но я выбрал спорт. И более 40 лет я посвятил себя этому благородному, сложному очень, но благородному, действительно творческому пути. За этот период я подготовил 7 мастеров спорта, призеров первенств Европы, всемирных университетов и, конечно же, Говорить о семейном подряде, то вот именно наша семья самая-самая-самая, которая играет в настольный теннис. Вот мы 7 человек, мы все играем в настольный теннис и на уровне. Даже наша мама тоже все переписки ведет она. Она тоже пинг-понг, пинг-понг. Отец для меня это пример для